Татарстанда фәнни-технологик үсеш елы дәвам итә. Мәктәп укучыларында техника өлкәсенә карата кызыксыну зур. Моңа дәлил булып, республикабызның Апас районында күчмә һәм стационар робот техникасы студиясе проекты эшләп килә. Биредә ел дәвамында 120-дән артык бала робот төзү һәм программалаштыру нигезләрен өйрәнә. Шушы көннәрдә әлеге проектны гамәлгә ашыру буенча йомгак ясалды. Күчмә һәм стационар робот техникасы студиясе проекты районның Апас һәм Каратун урта мәктәпләрендә тормышка ашырылды. Балалар монда 2нче сыйныфтан 7нче сыйныфка кадәр бик яратып йөрделәр. Алар инде әлеге түгәрәкләрдә дәрестән соң шөгыльләнәләр иде. Программалаштырырга балалар өйрәнде, бик кызыксынып йөрделәр. Киләчәктә дә моның белән генә тукталып калмаска, буга менә бу мөмкинлекләр белән матур итеп кулланырга һәм тагын да үзегезне республика, ил дәрәҗәсендә күрсәтергә. Студияләр өчен җиһазлар сатып алуда район ветераннарының җирле иҗтимагый оешмасының аеруча өлеше зур. Алар 2023 елда коммерцияле булмаган оешма буларак бәйгедә катнашып 775 мең сум грант алуга ирешкән. Әлеге грант акчасын тулысы белән робот техникасы студияләренә җиһазлар сатып алу өчен тотканнар. Безнең заманат таләпләренә туры килеп, менә республикабыз мәктәпләре каршында күбесендә инде хәзер инженерлар, программистлар тәрбияләү максаты куела. Чөнки әлеге профессиялар бүгенге көндә кирәкле. Чынлап та менә инде без күп балалар турында аларның нинди дәрәҗәдә шушы техника ягына авышканлыгын беләбез. Киләчәктә дә әлеге проектны тормышка ашырабыз дип ышанып калабыз. Очрашуда ел дәвамында робот техникасы студиясендә шөгыльләнгән балалар үзләренең беренче хезмәт җимешләрен тәкъдим итеп, тәэсирләре белән уртаклашты. Эльза Ахмәтҗанова, Гөлназ Вәлиева, Татарстан яңалыклары, Апас районы.